Монысы тагын әле, эй Алла, бу хәшәрәт чыккан тагын. Буе 2 метр. Авырлыгы 45 кило. Ботинка размеры 45 ле булган. Үтә дә самими һәм дә көяз, интеллигент кыяфәтле, чалбары үтүкләнгән, затлы галстук буган, сакалы алынган, теше чистартылган, әмма бик ямьсез бер яшь кеше, канатларын дәү кош сыман җәйгән хәлдә, бик яман итеп акыргалый-акыргалый, уникенче катның түбәсеннән очып төшеп килә. Очып чыга рәхәт шундый, салкынча, җиләс, күңелле, рәхәтлегенә чыдарлык кына түгел инде төлке. Лыркылдап килеп төшкәнче салкын тиеп томау төшмәсә генә җарый инде. Ошбу котсыз, азгын кош мин үзем булам. Бая гына Бая гына бер чик наркота алып җиффәрдем дә очам әле менә шуннан ары. Иң әүвәл унитаз кырыена басып, җырлый-җырлый су эчкән сары сандугач баласы итеп тойдым үземне. Тора-бара лимон сарысына әйләнелгән. Очкан чакта бөтен тормышың күз алдыннан үтә дип әйтәләр, хак икән малай. Оча-оча бөтен галим-голәмәне эт итеп сүгәм әле. Нәселдәнлек, генетика дигән булалар, и пычагым кергерләре. Шуртым да дөрес түгел ул. Минем, мәсәлән, җиде бабам алкаш булган. Әтинең бупшым айныганы юк. Сыердан былайрак эчә. Ә мин грамм да капмыйм шул аракыны, бар дип тә белмим. Аның каравы, наркоман. Наркоман, наркоман. Ничек матур яңгырый, ә? Замана чире. Бүгенге сәяхәтемне армиягә багышладым. Та-да-да-да-да-та-ди-дри-дам-дам-дам. Тра-да-да-да-та-ди-дри-дам, дарарам. Тра-да-ри-дри-дам, тра-да-ри-дри-дам, тарарам, тарарам, тра-та-ди-дри-дам, тра-рам. Минем шикелле парашютсыз-нисез генә очучан кешеләрне бик теләп алырлар иде армиягә. Тота алмый җанкисәккәем военком дигәннәре. Яшем күптән җитсә дә, шушы армия дигән зәхмәттән косить итәм дия-дия күпме еллар качып ятырга була инде ютуб шаксасында. Туйдырды! Бераз гарипләнеп булмас микән дип очу иде әле бу юлы. Яшисе килгәнгә генә очам мин. Погон тагып алсалар, җә ачка кәкерәясең, җә 200 нче груз булып кайтасың. Комиссия торып каралганда, врач шыр акыртып кытыклагач әйткән иде менә, егылам мин, яман чир, пес, пес, псих. Әйе, әни, ач торганга гына түгел, барып-барып төшүләрем. Хәлем хәл минем. Әти көн саен кувалда белән башны төя. Эчешергә шулай итеп дәвамым булмасмыни, дип ачыргалана. Шуннан соң үз-үземне белештермичә төне буе өй түбәсендә йөрелә. Өнем юк. Ай калыктымы, бетте. Балта тотып, Россия империясенең дошманы террористны эзләп йөрим икән. Врач әйтә, чем докажешь? Докажу! Балтаң бармы соң? Дигәч кенә тынды теге. Бу армиядән качам дия-дия, яшен ташына әйләнеп беттем инде мин. Безнең бер апабыз ат печүче булып эшли. Шул былтыр күзгә крис агуы тамызган ие. Бәбәкләрнең икесе дә акаеп агарып чыкты чыгуын. Хәзер мафиозлар да кача мине күрсә. Куркып. Әти белән әни былтыр борынга чажлап кайнап торган дөбъяз май салган ие. Шул армиядән алып калыр өчен инде барысы да. Тоймый да ул аны, диде 90 яшьлек әбиемнең әнисе. Колагына салырга кирәк аны, майны диюем. Бер литр. Шулай иттеләр. Колагым, җанашым шуннан соң бөтенләй кибеп, кубып ук төште. Пешкән булган икән минем колак. Әллә нәрсә генә булды шунда минем борынга да. Ис тими хәзер. Нидер жарамаган инде кайнап торган май салгачтын. Үзе кып-кызыл, алкашныкы шикелле. Үскәннән үсә бара тагы үзе. Бөккән исе чыгып йөри борыннан. Башыңны тимерче тискиенә кысып карыйк мәллә, балам, ди әни кайгырып. Калдырмаслар име шул армияңнән. Барыбер мазгаң юк. Куңгыйк атаңныкы шикелле. Кыстырып кына, һай, тулык булыр микән соң? И, булмас шул, әни, дим. Авыртуы ихтимал бит. Дус малайлар әйткәчтен, бер тапкыр әнә башны ташка орып караган идем бит, имә. Нидер җарамады дәләр, дуракландыра икән. Хәзер бөтен өмет әтидә генә иде инде. Ул бер көнне, бер ай элек, бик озак кына уйлап торганнан соң башта минем эчне тибеп агызды. Шуннан бер бәбәкне төртеп тиште. Мылтык тәтесе тарта торган бармагымны Балта түтәсе белән чәрдәкләде. Сул аягымны күсәк белән сугып сындырды. Юк кына бит, зараза, төзәлә дә куя бөтен җир. Башкаларын тоймадым да мин аны. Тик менә аяк булмагач, әллә ничек икән ул. Йөреп булмый. Җайсыз, аксата. Шуннан Рафик Миннекәевкә барып, теге сынган аякны үстереп, ялгатып алып кайтырга туры килде. Акча түләп. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Өченче яташ турысында бигрәкләр дә салкын җанашым. Монда торучылар форточкаларын шар ачып куйганнар. Тәгаен бәлеш пешерә болар. Исе борыннарын җырып керә. Кер әле, шул арада карын да ачып өлгергән икән. Менә, конец-то концов, өченче ел җәелгән коры асфальтка лырк итеп килеп чәпәлдем. Финиш. Бетте. Пәрдә төште дисәм, күрәм, баш очында военкомымның бетчәләп беткән, сакал-мыек баскан, нур әсәре калмаган чырае пәйда булды. Шат бу! Авызы җырык нәгаләтнең! Күтәреп кенә торгызды мине. Таки таптым бит үзеңне, малай актыгы, ди. Менә бу бугайлар синең качып йөргән иптәшләрең булыр. Парашютсыз-нисез генә өчәр прыжогы бар һәркайсының. Бергә-бергә хезмәт итәрсез. Воздушно-десант, ди дә. Котлыйм! Сезнең шикелле сау-сәламәт никрутларны террорист кына түгел, атом бомбасы да ала алмас. Ману давай! Стройся! Равняйсь! Нале! Бу! Курчак театрына карап, тат военкоматка таба! Шагом! Паш! Татарстанның һәм Россиянең халык артисты Равил Шарафи! Менә җәмәгать, Әхәт Гаффар язган бу кара юморны. Менә мин карт башым белән шуны укып йөрим. Укып йөрмәсең кирәк. Югыйсә китереп тоттырмыйлар тәккә генә. Хәзер квартплатам пенсиямне куып җитте, шуңа күрә маташырга туры килә. Рәхмәт! Бәйрәм белән! Равил Шәрафи! Эй, боларның берсенә карап сокланасың, Равил абые буйга үскән. Аның әле бер дусты бар, Шамкае, моның чаклы гына. Сорадым бер көнне, мин әйтәм, Равил абый, нәрсә ашыйсыз соң без Рәшит абый белән? Берегез үскән, берегез бәләкәй калган, аркылыга үскән. Ния, ди, без, ди, макарон ашыйбыз, ди. Нишләп, мин әйтәм, берегез шулай үскән дә, мин, ди, макаронны буйга ашыйм, ди. Рәшит аркылыга ашый, ди. Менә шулай. Аллага шөкер, дуслар, тагын да бер яшь җырчыбызны каршы алыгыз әле алкышлар белән.